Исәнмесез, татар милләтенең көн күрешен яктыртучы татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Студиядә мин Илнар Юсупов, бүген безнең программада. Дондагы Ростовта яшәүче Туктамышевлар гаиләсендә кунакта Гөлия Садыкова булып кайтты. Бүген без сезне Дондагы Ростовта яшәүче Туктамышевлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Чыгышлары белән Башкортстаннан алар. Көньяк башкалада үз эшләрен ачып җибәргәннәр. Җирле якташлар татар-башкорт оешмасының да активистлары. Һәр чак ярдәм кулы сузалар. Әлеге гаилә һәм аларның эшчәнлеге хакында хәбәрчебез Гөлия Садыкова. Физалия Әхмәтгәрәй кызы Туктамышева белән якташлар татар-башкорт оешмасының җыелышында ук танышып калган идек. Бик итәгатьле татар хатын-кызларына гына хас тыйнаклыгы белән җәлеп итте ул безне. Физалия ханым белән очрашу алга таба да планлаштырылган иде. Гаиләләре белән шәһәр уртасында үз клиникаларын булдырганнар алар. Шунда күрештек. Туган җирем Башкортстан, Туймазы шәһәрендә. 67 елны тормышка чыккачын иптәшем офицеры киттек ил гизәргә. Илебез бик зур, күп шәһәрләрдә йөрдек. Яши башладык Москва шәһәрендә, ул академиядә укыган вакытта. Аннан академияны бетергәчтән бардык продолжать службу Баку шәһәрендә. Аннан соң Бакудан киттек Будапештка. Будапешттан монда кайттык 1981 елны. Монда кайттык. Менә уйламаган идек Ростов шәһәрендә калырбыз дип. Уйлаган идек туган якка кайтырбыз дип. Калдык инде төпләнеп монда. Хәзер балалар да монда яшиләр. Физалия Әхмәтгәрәй кызы гомере буе медицина хезмәткәре булып эшләгән. Ире инде гүриясе. Бүген Физалия ханым улы белән кызына ныклы терәк. Улы төзелеш буенча үз эшен ачып җибәргән булса, кызы Ирина медицина юлын сайлаган. 20 еллык эш стажы инде аның. Бүген әлеге зур клиниканың хуҗасы. Поступила в мединститут башкирский, его закончила, потому что родители жили всегда в Ростове, так как отец военный был. Я вернулась сюда и после работы в больнице, после 6 лет отделения челюстно-лицевой хирургии, я уже ушла в свой бизнес. Вот. Сначала она была маленькая клиника, а потом постепенно мы выросли до таких больших масштабов, и теперь мы самые крупные в России. Үзәкне 2003 елда ачканнар, 100дән артык теш табибы хезмәт итә монда. Авырулар Россия төбәкләреннән, чит илдән дә мөрәҗәгать итә. Конечно, каждый пациент ищет своего врача. Безусловно, это они должны быть единомышленниками, у них должен обязательно совпадать эстетический взгляд и на ту ситуацию, к которой они стремятся. Конечно же, это и технологии должны быть по последнему слову техники, естественно, выполнены. Ну и самое главное, это все звенья цепи должны быть одинаково сильными и прочными. Башка шәһәрләрдән дә белгечләрне чакырып, һәр вакыт белемнәрен һәм тәҗрибәләрен арттырып торалар. Бу бик мөһим ди Ирина ханым. Үзе дә Башкортстан медицина университетын тәмамлагач, Дондагы Ростовта, аннан Мәскәү шәһәрендә белемнәрен камилләштергән. Биредә эшләүче хезмәттәшләренә дә таләпләр зурдан. Готового врача так, чтобы он был прямо соответствовал нашему уровню, конечно, это редкость, бывает, но редкость. Основная масса, это 70%, это те специалисты, которых мы вырастили. То есть они пришли к нам студентами, они у нас работали ассистентами, и даже после окончания института они какое-то время работают ассистентом, потом они становятся стажерами опытных докторов, потом потихонечку начинают прием своих пациентов, там сначала своих родственников, своих друзей, коллег. Когда мы видим, что человек уже может, тогда он готовит презентацию по своим случаям. Презентацию мы собираемся уже всем нашим коллективом, большим составом врачебным. И человек во всех подробностях предоставляет фотоматериалы, рентгеновские снимки пациентов, которых он вылечил. Случаи должны быть, конечно, в достаточной степени сложные, чтобы впечатлить друг друга, коллег. И после этого мы назначаем этому доктору пациентов.
Иң мөһиме намуслы хезмәт. Әти-әни безне шуңа өйрәтте, ди Ирина ханым. Татар булуы белән горурлана. Сирәк булса да очрашуларда катнаша, сабантуйларны калдырмый, ярдәм дә күрсәтәләр. Бәйрәм вакытларында, сабантуй вакытларында шунда күрешеп, сөйләшеп, җырлашып, шулай итеп утырабыз инде. Бер-беребезне табышып, бөтенебез төрле яклардан килгәнбез инде. Кайсыбыз Башкириядән, Татариядән. Илебезнең төрле почмакларыннан җыелып, Ростов җирендә бердәм яшәүче милләттәшләребезгә сокланмый мөмкин түгел. Үзара аралашып, ярдәм итешеп торганда, тормыш та күңелле шул. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Дондагы Ростов. Яшәү үзгәрү генә түгел, үз-үзең булып калу да, ди Галимҗан Гыйльманов. Яшәү мәгънәсен аңлап гомер итәргә язсын. Исән-имин булыгыз.